Хезмәт, көч-куәт һәм төзек корал таләп итә. Рәзил Мусин исемендәге крестьян фермерлык хуҗалыгы да бу төшенчәне күз уңында тотып, урып-җыю кампаниясе тамамлану белән техникасын гос таләпләргә яраклатып сакка куйды, төзәтү таләп иткәннәренә ремонт эшләрен башлады. Әлеге мизгелгә хуҗалык уңганнары язгы кыр эшләрендә катнашасы тырма ремонтын тамамлаган. Бу эшне Нәҗип Мостафин белән Флорис Исмәгыйлов үтәгән. Бүгенге көндә инде безнең язгы чәчүгә әзерлекләр бара, ремонт эш бара инде. Пока без башладык техникалардан бүгенге көндә 150 трактор ремонтлыйбыз. Аны отыйды, капитальный тип ремонтлыйбыз. Шуннан соң КАМАЗны ремонтлыйбыз. Бүгенге көндә сельхоз техникалар ремонтланган, культиваторлар ремонтланды, тырмалар ремонтланды, тракторларыбыз 350 ремонтланды. И К700 да әзер, бүтән техникалар, кроме шушы ике техникадан башка инде безнең. Бүтән ниләр әзер инде безнең бүтәнсендә. Сроклар буенча кайчан бу эшләрне тәмамларга планлаштырасыз? Бүтәнәй без 1 мартка бүтән техниканы бассафка бастырып куябыз инде булганда. Хуҗалык уңганнары К700 һәм Т150 тракторларын әзерлек сызыгына бастырган. Хәлил Шәрәфетдинов белән Эльвир Азаһидуллин бер Т150 тракторына капиталь ремонт эшләсә, Ринат Набиев белән Илдус Хайбрахманов тарафыннан КАМАЗ автомашинасына да шундый ук хезмәт башкарыла. Эретеп ябыштыручы Рәмзил Габдраупов һәр вакыт сакта. Рәзил Мусин исемендәге крестьян фермерлык хуҗалыгы директоры орынбасары Рәфил Ракипов сүзләренә караганда, агымдагы елда хуҗалык техник базасында тулыландырган. Берешәр дәнә КАМАЗ автомашинасы, К700 һәм Т150 тракторлары, СК5 Нива эффект ашлык җыю комбайны, шулай ук өр-яңа МТЗ-82дә бер тракторы, ЖВЗ-7 ургычы, тагылма агу сиптерү агрегаты алынган. Киләсе елга да чәчү комплексы, ашлык җыю комбайны алу, ашлык саклау өчен склад, МТМ бинасы төзүне планлаштыра хуҗалык җитәкчелеге. Хәзерге вакытта хуҗалыкта кыр эшләре башлануны тулы әзерлектә каршылау һәм аны барлык технологик таләпләрне үтәп, булдыра алганча кыска вакытта уздыру, шуның нигезендә 2020 ел уңышына ныклы нигез салу өчен мөмкин булганын барысында эшләү бурычы тора.